Яңа ханабызга рәхимитегез безнең белән телефон элемтәсендә тарих фәннәре докторы Шихабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институтының баш фәнни хезмәткәре Лилия Габдрафикова. Лилия, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Кыш бабай образы татарларда кайчан барлыкка килгән? Әдәбиятта, фольклорда ул искә алынамы? Татарлардагы кыш бабай әлбәттә борынгы мифологик образ түгел. Ул әле бабай булса да бик яшь кыш бабай. Аңа ни бары 80 яшь шамасы дисәк тә ялгыш булмас. Совет чорында махсус рәвештә утренниклар өчен татарлаштырылган Дед Мороз ул, дөресен әйткәндә. Шуңа күрә Советлар Союзында яшәгән һәрбер халыкның, мусульман булса да, мәҗүси булса да, элекке заманда үзенең кыш бабае бар. Мәсәлән, Азәрбайҗаннарда аны шахта бабай диләр, үзбәкләрдә кар бабай, бездә һәм башкортларда кыш бабай инде. Бу чыршы бәйрәмнәре 30-нчы елларда тарала. Халык арасында моңа кадәр Рождествоны бәйрәм итмибез дип, советлар аларны туктатып торган була инде. Әмма халык яшерен-пешерен барыбер бәйрәм иткәч, чыршы куюларны да, утренникларны, Дед Морозны да кире тергезәләр һәм татарның кыш бабае да менә шушы хөкүмәт карарларының нәтиҗәсе дисәк була. Менә яңа елны бәйрәм итү гадәте хакында тәфсилләбрәк сөйләсәгез иде, бездә кайчан, ничек башлана ул? Бу бик кызык сорау. Татар халкында әлбәттә 1917 елга кадәр һәм соңрак та яңа ел бәйрәм итү менә әлеге караштан инде артык таралган булмый, чөнки моның төп сәбәбе яңа ел христиан календаре буенча Иисус Христосның туган көне итеп билгеләнә бит инде. Һәм төп мәгънәсе шул. Һәм чыршы бәйрәме дә ул Ветхий Завет сахифалары белән бәйле. Совет заманында инде моңа яңа елга карашлар әлбәттә үзгәрә. Әмма татар зыялыларын алсак, 20-нчы гасыр башындагы алар урыс мәдәниятенә бик тартылган бит инде. Аның йогынтысы белән татар шәһәр мәдәнияте дә үсешә һәм 1914-15 елларда Мәүлид бәйрәме, Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көне инде, кыш көннәренә менә шушы Рождество чорына туры килә. Һәм шул хәлгә сылталанып инде Шәрик клубында балалар кичәсе үткәрәләр. Ул ягъни теге чыршы бәйрәме кебек оештырыла инде. Әмма кыш бабай әле анда булмый. Рус халык әкиятләреннән белгәнебезчә, Дед Морозның прообразы ул Морозка. Кыш бабай кайдан килгән икән? Кызык бит. Әйтеп үткәнемчә, кыш бабай шул Мороз Иванович Дед Морозның теге татарчалаштырылган варианты. Күчереп алынган, калькалаштырылган, әйме? Шулай да менә әйтеп үтәсе килә, Габдулла Тукайның Ак бабай дигән шигыре бар, 1912 елда язылган. Ул әлбәттә шул рус мәдәниятенә, шул теге Мороз Ивановчларга иереп язылган инде. Әмма шулай да кыш бабай дип аталмый, Ак бабай дип йөртелә. Шунысы кызык һәм ул кыш көне балаларга төнлә теге Санта-Клаус кебек бүләкләр таратып йөри. Менә бу кызык момент. Менә безнең мәдәнияткә яраклаштырылган кыш бабайның төп сыйфатлары дип кайсыларын атарга мөмкин икән? Ул башка халыкларныкыннан ничек аерыла? Әйтеп үткәнемчә, ул теге махсус эштә тудырылган образ булгач, әленди теге үзенчәлекле сыйфатларны айырып әйтү кыйнрак әлбәттә. Әмма менә Мороз Иванович Дед Мороз бит инде башта бер төрле кырысрак, явызрак образ кебек барлыкка килгән. Мәсәлән, теге заморож дигән уен да калган бит инде әле дә утренникларда. Миңа калса инде безнең кыш бабай алай теге балаларны туңдырмый, балаларны куркытмый, әзрәк бераз. Әзрәк бар йомшаграк, ягымлырак бабай. Һәм бабай дип мөгамәлә итү дә ул барыбер аны якын айта бит инде образны. Бик рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Бик кызыклы мәгълүматлар җиткердегез. Киләсе очрашуларга кадәр.